Казанда гаилә тарихында гасырлар кайтавазы шәҗәрә фестиваленә йомгак ясадылар. Тантаналы чарада Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннеханов катнашты. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында узган фестивальдән безнең репортаж. Җырга моңга тапкыр сүзгә хәвәс Хантимировлар гаиләсе Саба районында гына түгел, республика күләмендә танылды. Кирәк икән өй салуның да җаен беләләр, нәселләрендә балта осталары күп булган диләр. Кирәк икән ерак бабалары Хантимир Алтынбаев кебек ватан сагына да басырга әзер. Это наш прадед, который служил с начала до конца Великой Отечественной войны. Был награжден. Батыр Хантимир оныклары арасында махсус хәрби операция зонасында хезмәт итүчеләр дә бар. Күп милләтле Аксубай районынан килгән Андреевлар гаиләсе һөнәрчеләр нәселеннән. Аларның тарихы 1724 елдан башлана. Фестиваль кунакларына аш-су серләрен уртаклаштылар. Хурангухли готовится из раскатанного теста. Очень любит его готовить по весне. Нәсел шәҗәрәсе фестиваленең соңгы этабына 6 гаилә сайлап алынды. Камал театры фойесында алар башта жюри һәм Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миннехановка шәҗәрәләрен тәкъдим итте, ә аннары гаиләләр сәхнәне дер селкетте. Быелгы фестиваль 5-нчесе. 5 ел эчендә шәҗәрә фестивалендә 700-дән артык гаилә катнашты. Быел беренче урынга Сабадан Хантимировлар гаиләсе лаек булды. Сездә әлеге Куркан бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм. Барыгызга да исәнлек, саулык. Менә бүген күрешергә насип булды. Барыгызга да рәхмәт. Шәҗәрә фестивале традицион рәвештә халыкара гаилә көнендә үткәрелә. Гаилә ул тирән тамырлы нәсел җибедә. Аны үзмичә гомер итү үзе зур куаныч. Мөршидә Җиһан, Инна Данилова, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.